Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Казанда Россия Ислам дөньясы халыкара икътисади форумы эшли башлады. Казан форумына дөньяның 85 иленнән һәм Россиянең 84 төбәгеннән 15 меңнән артык кунак килде. Быел Россия президенты Владимир Путин указы белән әлеге форум федераль статуска ия булды. Иртәдән үк панель дискуссияләр, сессияләр һәм матбугат конференцияләре узды. Чит ил инвестицияләренең трендлары турында фикер алышуда Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Шулай ук халыкара чарага Мәскәү һәм Бөтен Россия патриархы Кирилл да килде. Россия Ислам дөньясы Казан форум 2023 14-нче халыкара икътисади форумы кысаларында Төньяк-Көньяк халыкара транспорт коридорын үстерү түгәрәк өстәле узды. Анда Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Түркмәнстан, Азәрбайҗан, Иран һәм башка илләр вәкилләре җыелды. Фикер алышуда төзелеш тармагын алып баручы Россия Федерациясе вице-премьеры Марат Хуснуллин да катнашты. Халыкара транспорт коридоры үсеше һәм перспективалары турында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов сөйләде. Ключевой транспортный коридор имеет особое значение для Евразийского экономического союза, как важный альтернативный коридор экономического развития и как ответ на экономические и политические влияния Евросоюза. Страны, расположенные вдоль оси север-юг, проявляют интерес к взаимодействию. Начиная с мая 2018 года, когда было подписано соглашение о свободной торговле с Ираном. Аналогичные переговоры со свободной торговлей ведутся между ЕАЭС и Индией. Интересы имеются также и у других стран Южной Азии и Персидского залива. Кроме того, существует значительный потенциал соединения коридора север-юг широтными транспортными маршрутами. Казан форумы кысаларында Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең яшь дипломатлары форумы да уза. Әлеге форумның төп максаты Россиянең тышкы сәяси мәнфәгатьләрен кайгырту, төрле өлкәләрдә катнашучы илләр арасында багланышларны үстерү. Яшь дипломатлар белән Татарстан Республикасы рәисе очрашты. Рөстәм Миңнеханов, яшьләр хезмәттәшлеге Россия Ислам дөньясы форумы кысаларындагы чара бу форумның программаларын тормышка ашыру өчен яхшы нигез булуын ассызыклады. Бу көннәрдә Казанда 3-нче сәүдә сәнәгать палатларының халыкара форумы да уза. Биредә хакимият һәм бизнесның үзара хезмәттәшлеге турында сүз алып барыла. Шулай ук сәүдә сәнәгать палатларының бердәм экспозициясе дә беренче тапкыр үткәрелә. Бүген 19 майда Татарстан матбугаты көне билгеләп үтелә. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин татарстанлыларны Республика матбугат көне белән котлады. Кадерле дуслар, сезнең хезмәтегез җәмгыятькә бик тә кирәк. Бүген һөнәри бәйрәмегез белән котлап, сезгә чын күңелдән нәтиҗәле хезмәттәшлегегез өчен рәхмәтемне белдерәм диелә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе мөрәҗәгатендә. Әлеге тәбрикләүләргә Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе дә кушыла. Ел сайын журналистика һәм масса күләм коммуникацияләр өлкәсендә Бәллүр каләм республика бәйгесе уза. Быел ул 26-нчы тапкыр үткәрелә. Төрле милләт вәкилләренең мәгърифәтчеләре, күренекле шәхесләренә багышланган фильмнар тизмәсе белән Россия халыкларының мәдәни мирас елның иң яхшы яктырту номинациясенә безнең иҗат коллективы да гариза биргән иде. Шушы көннәрдә бәйгенең 2нче турына узуыбыз билгеле булды. Ә җиңүчеләр Сәйдәш мәдәният үзәгендә 30 майда Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы тәмам. Хәзер игътибарыгызга вәгазь тәкъдим итәрбез. Аннан соң эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте вагаз телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-TV.ru сайтында. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи сәлам намаздан соң Дәҗҗал фитнәсеннән саклану дугасын укый торган булган. Кем ул Дәҗҗал? Һәм ни өчен пәйгамбәрләр үз халкын аның фитнәсеннән кисәткән? Вәгазь аша бу сорауларга Менделеевск районының Абалач авылында яшәүче Айнур Шәйехов җавап бирер.
Газиз дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах субхана ва тағала Құр'ани кәримдә әйтә: "Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Ахасибан насу ай йутраку ай якулу аманна ва хум ла юфтанун." Аллах тағала әйтә: "Әллә кешеләр без иман китереп инандык дип әйткәч, әллә алар калдырылар һәм саналмаслармы дип уйлыйлармы?" Без инде аларга кадәр булганнарны сынадык, һәм Аллах субхана ва тағала кемнең дөрес сөйләвен һәм кемнең ялганлавын белә бит. Җир йөзе булганнан алып бу кавымга иң зур фитнә Даҗҗал фитнәсе булачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадистә әйтә: "Даҗҗал фитнәсеннән дә зур фитнә булмас" диде. Кыямәт көне алдыннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның уммәте төрле фиркаларга, төрле мәзһәбләргә бүлгәләнеп беткәннән соң Аллах субхана ва тағала җир йөзенә имтихан итеп Даҗҗалны җибәрәчәк. Һәм бу өммәткә иң зур сынау булачак. Шушындый адәм баласы киләчәк дип Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям дистергән хадистә әйтеп китте. Мәсих ад-Даҗҗал килер алдыннан халыкка бик зур авырлыклар күрергә туры килер. Һәм дәген бер сахаба шушы хадисне ишеткәч: "Я Расулуллаһ, без нәрсә ашарбыз?" дип сорый. Пәйгамбәрбез хадистә әйтә: "Кем дөньяга бирелмәсә, һәм кем ихластан әлхамдулиллаһ, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ дип әйтсә, аның карыны буш булмас" диде. Пәйгамбәрбез хадис шәрифтә аңлата: "Кыямәт көненең галәмәте килеп җитеп, кеше иманга килмәгән булса, аңа аның иманы ярдәм итә алмас" ди. Беренчесе ул Даҗҗалның чыгуы, икенчесе ул Даббатул ард исемле хайванның чыгуы, һәм өченчесе кояш магриптән, ягъни байган җирдән чыгу. Даҗҗал җир йөзендә 40 көн яшәячәк. Беренче көне 1 ел, икенче көне 1 ай һәм өченче көне 1 атна кебек булыр диелгән. Калган 37 көне гади көннәр кебек узачак. Даҗҗал тур җиргә генә керә алмас. Беренчесе ул Мәккәгә, икенчесе ул Мәдинәгә, өченчесе Әл-Аксага һәм дүртенчесе Мисырда Дур тауына менә алмас. Һәм бездә мөхтәрәм җәмәгать сорау туачак. Безгә Даҗҗалдан ничек сакланырга соң? Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям 1400 ел элек өйрәтеп калдырган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадистә әйтә: "Кем дә кем җума көнендә Кахф сүрәсенең башын яки ахырын камил рәвештә укып чыкса, Аллаһ субхана ва тағала аны Даҗҗал фитнәсеннән саклар" ди. Икенче бер хадис шәрифтә әйтелә: салаваттан соң соңгы тәшәһүдтә дуа кылырга. "Аллаһумма инни аъузу бика мин гадабил кабр ва мин гадаби җаһаннама фитнати махья вал мамати ва мин шарри фитнати масихи даҗҗал." Даҗҗалның 2 елгасы булыр. Салкын су һәм утлы су. Һәм ул шушы елгаларны җәннәт ва җаһаннам итеп күрсәтер. Һәм Аллаһ субхана ва тағала безне Даҗҗал фитнәсеннән сакласа иде. Ва кабр һәм җаһаннам утыннан безне сакласын. Һәм яшәеш ва үлем фитнәсеннән без Аллаһ субхана ва тағалага сыгынабыз. Һәм Аллаһ субхана ва тағала кешеләрне тырышлык, тугрылык, ышанычлылык һәм сүзендә тору мөселман сыйфатларына ия булырга насип итсә иде. Шушы вагызым белән беренчедән үземә вагызланырга, соңнан сезгә дәгән вагызланырга насип кылсын. Күбрәк хәерле гыйлемнәр алыйк. Күбрәк хәерле гамәлләр кылыйк. Һәм киләчәктә дәген Аллаһ субхана ва тағала кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәребезне насип кылса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Даҗҗал сүзе гарәпчәдән ялганчы дип тәрҗемә ителә. Раббыбыз Даҗҗал белән безне сыный. Кемнең иманы зәгыйф, ул аңа ярәшәк. Исегезгә төшереп үтәбез. Вәгазь телевизион ачык конкурсында 15 яшы тулган һәркем катнаша ала. Вәгазьләрне видео язма рәвешендә tvvagaz bitirshik.yandex.ru электрон адресына җибәрегез. Ә бүгенгә ялганны дөрестән аера белик. Иманыбыз нык булсын дигән теләктә саубуллашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.